Быйыл район үзәгендә яңа микрорайоннарда асфальт салу буенча масштаблы эшләр башкарылды. Авыл халкының тормышын уңайлы итүче программаларын тормышка ашыру зур куаныч ул. Монда торучы халык инде аны бик нык көткәннәр. 800дән артык кеше яши бу микрорайоннарда. Аның күбесе яшь гаиләләр, балалар белән гаиләләр. Шуңа күрә мөслимебезнең моторлыгы белән сокланып, алар да яшәргә тиештер дип. Шуңа күрә алар өчен бик зур сөенеч, безнең өчен бик зур сөенеч. Монда инде мотор иттереп яшәргә, өйләр салып, бәхетле гаиләләр белән балаларны күбәйттереп тудырып. Ремонт эшләре аэропорт һәм Яңарыш микрорайоннарындагы урамнарда, колхоз, комсомол, кооператив урамнарында башкарылды. Торак федераль программасын тормышка ашыру кысаларында Мөслим авылының яңа 11 урамына асфальт салынды. Безнең урамыбызга шундый шәп юллар ясадылар. Юллар бик начарыя. Менә без монда 3 ел торабыз инде. Шундый шәп юлларда йөрергә насыйп иткән икән, рәхмәт бик зур. Шундый өстенә әйткәндә туфли киеп чыгып китү үзе ни рәхәте тора инде. Безнең микрорайон халкы бу вакыйганы бик күптән көтте. Biz hatta uram bilan җыелып бәйрәм дә ясадык үзебезчә. Бу инде безнең өчен зур сөйне, чөнки балаларга такыр юл, үзебезгә дә инде хәзер эшкә дә җиңел генә барабыз, җиңел генә кайтабыз. Инде калган урамнарга да моторны әйттереп солынып, шулай иттереп мотор итеп, үзебезнең асфальт юлларыбызның кадерен белеп, сөенеп, рәхмәтле булып яшәргәсен. Урамнарга асфальт түшәү, яңа йортлар төзүгә дә этәргеч бирә. Аэропорт микрорайонына нигез салынуга 10 елдан артык вакыт үтте. 10 елдан күбрәк вакыт узса да, бүген дә биредә кечкенә шәһәрчекне хәтерләтеп төзелешләр дәвам итә. Микрорайон елдан-ел үсә. Биредә яшәүчеләрнең яшь булуы сөендерә. Күп балалы гаиләләр дә күп. Объект сыйфатлы булып, озак еллар халкыбызга хезмәт итсен. Монда урам ачылды, безгә нык без бик сөенәбез һәм моңа нык эше. Мин монда асфальт куялар иткән нык элек уйладым да һәммәне куйдылар. Biz asfalt salonuna bik şat indim. Bu tüyda da yürüye gerek değil. Җәяүдә рәхәтләнеп йөрибез, велосипедта да рәхәтләнеп йөрибез. Без бик шат. 10 ел элек күкрәп иген үскән урында тулы бер микрорайон калкып чыкты. Бер артлы төзелгән йортлар, урамнар хасил итте. Район хакимияте тарафыннан инфраструктураны яхшырту, юллар салу, урамнарны яктырту, су һәм газ линиялары үткәрү буенча да күләмле эшләр башкарылды. Юлларыбыз имин, сыйфатлы һәм озын гомерле булсын иде. Яңа салынган юлдан киләчәк буын балаларыбыз күбрәк атласын. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.